Ғабдулла Кариев исемдәге яшь тамашачы театры беренче тапкыр инсценировка мәктәбе оештыра. Караш мәктәбе балалар һәм яшьләр өчен татар телендә яңа драматургия әсәрләрен булдыруны максат итеп куйган. Катнашучыларны гаризалар һәм эссалар аша экспертлар советы сайлап алды. Караш мәктәбенең беренче этабында 22 иҗатчы укыды. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Безнең төшерү төркеме килгәндә катнашучылар бик тырышып, җитди кыяфәт белән нәрсәдер язып утыралар иде. Алар икешәр булып төркемнәргә бүленгән һәм биремнәр үти. Әлеге мезгилдә безгә ике төрле образ уйлап табырга кирәк, һәм алар бергә ниндидер бер конфликт дип әйтәбез, рус әйткәндә бер бәхәс. Мин 14 яшьлек малай, ул 3 яшьлек минем сеңлем. Һәм без бүлмәдә утырабыз, ул минем янга килеп керә. Безнең шушы көннәрдә генә ничектә әни үлгән трагедия, мин кабул итә алмыйм. Яшь үсмер һәм ул әйтә, ул яхшы дөньяда, борчылма абый. Син аны каян беләсең? Менә яшьләрнең бар бит кабул итмәүе. Бәләкәй кыз кабул иткән, тынычлан абый, бар да яхшы булачак. Юк, тынычландырмый. Менә шушындый конфликтны уйнап, язып, сөйләшеп, теркәп карау әле бу. Ике төрле персонажны аларга, парлы булсын инде, мәсәлән, белка стрелка кебек. Һәм ниндидер аларны бер ситуациягә куярга, һәм аларның максатлары аерылырга тиеш бер-берсеннән. Без алдык Ежик в туманине һәм Том и Джерриның Томын. Сәясәткә киттек бераз. Әзрәк сәясәткә киттек. Шулай менә хәзер шуннан ниндидер диалоглар ясарга тиешбез. Караш инсценировка мәктәбенең кураторы, драматург, язучы, сценарист, мөгаллим, олылар һәм балалар өчен күпсанлы драматургия лабораторияләре җитәкчесе Анастасия Букреева. Әлбәттә, драматургия кануннары бер, тик һәр авторның үз тәҗрибәсе. Анастасия Букреева да үз программасын төзегән. Моя задача – это раскрыть вот этот вот как бы потенциал, который у человека заложен. То есть у любого, как у любого ребенка есть желание играть, так в принципе мне кажется, что есть у каждого человека желание что-то создавать, сочинять, какую-то историю. И мы сейчас как будто бы в таком немножко интеллектуальном фитнес-зале пытаемся вот эти вот мышцы создать, чтобы потом в случае, например, если кто-то из участников будет писать ту же самую сценировку, потому что цель как бы основная первая это вот это, он мог бы бессознательно уже используя это спокойно, как бы нормально, красиво все это сделать. Блин, нет, только не нашу пачку. Заткнись, нас сейчас должны выбрать. Биремне үтә вакыты узды, һәр төркем үз эше белән таныштыра. Монда көтелмәгән борылышлар да булды, уйга калырлык фәлсәфә, эш катып көлерлек мизгелләр дә бар иде. Иҗади кешенең иҗади даирәдә булуы әһәмиятле бит инде. Монда шундый иҗади атмосфера, бөтенесе иҗат кешеләре, алар сине тыңлыйлар, син үзеңнең фикерләрең белән уртаклашасың, идеяларың белән, башкаларның синең шушы идеяларыңа мөнәсәбәтен ачыклыйсың, ничектер объектив караш формалаша үзеңнең иҗатыңа һәм башкаларның иҗатына. Аннан соң мин бит инде мондый мәктәпләргә йөргән кеше барыбер. Һәм алар түләүле була инде гадәттә. Алар кыйммәт тора, 50 меңнән башлап инде. Менә бунда шул бушлай, шундый уку мөмкинлеге булуы, бу бик зур өстенлек минемчә. Монда миңа калса максат менә бу кешеләрнең, килгән кешеләрнең пьеса язарга теләге тур өчен. Чөнки алар теге без пьеса яза белмибез, шуңа күрә язмыйбыз дигән әленкәсәлеккә йөриләр, теге язмыйлар. Булай кызыгып китеп, бәлки язып та җибәрләр, бәлки кызыгып киткәч уларның китабы да укыла, законнарын да белә, тирәнрәк өйрәнгәч, аның чынлап торып пьесасы да килеп чыгарга мөмкин. Караш инсценировка мәктәбенә 22 кеше сайлап алынган. Алар арасында инде танылган шагыйрь, журналистлар, режиссерлар, драматург белән бер рәттән, студентлар да, яңа гына мәктәпне тәмамлаучылар да бар иде. Әле генә яза башладым. Әле генә беренче сыйныфны тәмамладым. 27 татар теле гимназиясендә. Һәм татар телене камилләрәк белем максаты белән менә шунда укыйм. Киләчәктә татар филология факультетында укырга телим. Казанда мөмкинлек бар шундый килергә, укырга, белемнәрне арттырырга ниндидер юнәлештә бигрәк тә без бит инде барыбер редакциядә эшлибез, мәсәлән, редакциядә мин үзем шигърият бүлеген алып барам, шул вакытта бар, сирәк булса да инде драма әсәрләрдә укырга туры килә безгә, анда прозада төрлесе бар инде. Бәлки хәзер булмаса да качанда бер шул алган белемнәр кирәге чыгар, ниндидер спектакльләр үземнең эшлисе килер, яки ниндидер инсценировкалар ясыйсы килер. Монда инде без гомумән теге пьеса язуның, аның теге жанрлары
гына да түгел, төрле психологик моментлары, күп нәрсәләрне үзләштерәбез, өйрәнәбез. Анастасия Букреева белән уже таныш идекбез. Һәм мин инде беләдер ничек ул эшли. Без бер лабораториядә катнашкан идек, Нижний Новгородта. Һәм теге бер төркемдә булдык. Һәм мин беләм ул методны, аның нинди методлары, нинди теге структура. Ул теге бик структурный кеше, һәм мин андый структурный кешеләрне бик үземдә яратам. Һәм инде ниндидер яңалык та булды, һәм ниндидер уже кабатлау да булды. Барыбер теге повторение матча чинделәр бит инде. Мен монда да шулай килеп чыкты баебер. Мин режиссер буларак эшлим. Бу көннәрдә без Анастасия белән яңа ысуллар өйрәндек, импровизациягә яңа уеннар дип әйтим. Алар бик кызык. Теге режиссер һөнәренә дә бик булыша торган яңа ниндидер ачышлар ясалды. Яңа алымнар, буларның барысында эштә мин алырмын дип уйлыйм, чөнки буларны балалар белән дә уйнатып була, актерлар белән дә бик күңелле әйбер килеп чыгарга мөмкин. Кариев исемендәге яшь тамашачы театры балалар һәм үсмерләр өчен иҗат ителгән драматургиягә мохтаҗ. Бигрәк тә татар телле авторлар, классик әсәрләргә татарча инсценировка язучылар кирәк. Проблеманы хәл итү өчен андый иҗатчыларны үзләрендә тәрбияләргә алыналар. Караш мәктәбе 2 телдә алып барыла. Шулай да иң мөһиме, ахырдан һәр катнашучы татар прозасына нигезләнеп, татар телендә инсценировка язырга тиеш. Әлеге бер атна уку белән генә эш бетми билгеле. Җәй дәвамында очрашулар, онлайн укулар каралган. Гомумән мәктәп 3 этаптан тора. Бер атналык интенсив. Монда катнашкан бөтен кешедә ахырдан театр һәм экспертлар советы берлектә әзерләгән әсәрләр исемлеге буенча инсценировкалар ясарга тиеш булачак. Шарты шундый. Һәм инде иң яхшы 10 эш икенче этапка сайлап алыначак. Алар онлайн дәвам итәчәкләр укуларын. Бу икенче этап безнең көз көне башланыр дип көтелә. Яңа сезон башында инде онлайн алар тагын белемнәрен ныгытачаклар. Әйтик, аларга куратор үзенең киңәшләрен биреп барачак. Якынча ноябрьдә финал булыр дип уйлыйбыз. Анда 2 иң яхшы эш сайлап алыначак һәм финалга чыгачак. Шунысы игътибарга лаек, финалга үткән 2 җиңүченең әсәре Татар дәүләт яшь тамашачы театрында куелырга мөмкин. Аларны мәртәбәле драматурглар, тәнкыйтьчеләр, әдәбият галимнәреннән төзелгән экспертлар шурасы һәм Кариев театры сайлап алачак. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.